Зозилә Гатаулина сәхнәгә чыгырга әзерләнә. Апуш балалар театр студиясендә шөгыльләнү өчен Казанга махсус килеп йөри. Көч тук спектаклендә берничә роль башкара. Киләчәктә режиссер булырга тели. Репетициягә кадәр әзрәк җыелып, номерларны үтеп алабыз. Мин балаларга булышам. Менә сез бу вакытта чыгасыз дигәндә һәм булайрак режиссура һәм артист ул бик бәйле һәм яхшы режиссер булыр өчен иң башта үзене артист булып хис итәргә кирәк. Иш мәдәният үзәгендәге студияләрдә 86 бала шөгыльләнә. Актерлык осталыгын, вокал, сәхнә теле һәм хәрәкәтен үзләштерәләр. Репертуарларында 4 спектакль. Алардан изекләрне бүген тамашачыга да күрсәттеләр. Минем өчен иң зур нәтиҗә ул әлбәттә баланың студияга теләп килүе. Һәм инде шунсын да әйтергә кирәк, җәмәгатьчелек арасында да башка мәктәпләрдә дә шулай ук сорыйлар. Кайчан яңа кастинглар? Димәк, Апуш үзен ишеттерде. Апуш туырга тиеш булгандыр инде ул. Чөнки аның вакыты килеп җитмәсә, ул тиз генә менә шундый идея тормышка ашыру авыр бит. Ә монда Илсур Раисович хуплау булды һәм без инде аны Алия Фәйзрахманова ярдәмендә, педагоглар ярдәмендә тормышка да ашыра башладык. Ә мин дә әлбәттә бик сөенәбез, бу безнең горурлана торган зур эшебез. Бу театр сәнгатенә юл ачу гына түгел, Апушның төп максаты балаларны татар теле белән кызыксындыру. Аның камилләшүен үзләре дә сизә. Күбрәк сөйләшә башладым, күбрәк сүзләр белә башладым һәм тәрҗемәләр сүзләргә күбрәк белдем. Ул безнең татар телебезне ачты. Үзенең татар телен ярата торган, үзенең әдәбиятын ярата торган кеше булып калыр өчен, ирекле кеше булып калыр өчен без шуның өчен тырышабыз. Тиздән Апушта өстәмә кастинг оештырачаклар, тагын 10 баланы театр дөньясына кабул итәргә ниятлиләр. Алия Сабирова, Ләйсән Сәитова, Яңа Асыр каналы.